Тукай иле, татар иле, Тукай иле. Безнең туган җиребез. Ана теле белән ачыла тугач безнең телебез. Еракларда яшәсәк тә, онытмыйбыз Тукайны. Тавыклары җырлый торган Казан арты Кырлайны. Кайсы шигырен алсак та, төпле киңәш табасың. Бүген дә көн кадагында Шүрәле су анасы. Тукай безгә юл күрсәткән, алга өндәп милләтне. Бердәм, дус һәм тату булыйк, туплап бар кан кардәшне. Әстерханда, Сахалинда ятлыйлар Тукай телен. Тарих ядкәрләрен саклыйк, югалтмыйк милли йөзен. Тукай мирасларын җыеп, җиткерик яшь буынга. Туган телне саклап калу һәрберебез кулында.